Салкын. Салкын. Хатын. Салкын. Гөлйөзем. Гөлйөзем. Күр әле, күр. Мин сиңа нәрсә алып кайттым? Шәл! Шәл яулык! Нәрсә бу? Бар нәрсә уйнап ята. Кайда кисе агачы? Кайда киез итек? Бар нәрсәнең үз урыны була. Нәрсә бу? Нәрсә бу? Кәҗә! Бөрте! Миләшеңне сындырып бетерә, кәҗә! Ялды яфрак белән тулган. Бар нәрсәнең үз урыны була. Нәрсә соң бу? Гөлйөзем! Гөлйөземе! Мин сиңа шәл алып кайттым. Шәл яулык! Мали, иңнәреңә эл, боларны элгәч син тагын да... Үз дөньяңны онытып кайда йөрисең, картлач? Туйдырдың бит инде, туйдырдың! Кит! Кит! Син минем хатын түгел! Туйдырдың! Я Раббым, туйдым бу саташып йөрүләреңнән! Гөлйөземеңне эзләп, зиратка олагасың. Зираттан кайтасың да, өй каршындагы кабер суккан миләшең белән килерәсең! Үлде бит инде Гөлйөземең, үлде. Мин синең хатының, икенче хатының Фәхирә! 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 Я Хода! Нинди шайтан котыртты сиңа кияүгә чыгарга? Шайтан гына котыртты! Шайтан гына котыртты! Габделсәлам. Бине мамай, атай. Мин бик яшь әле. Мин моны кабул итеп ала алмыйм. Миңа сөннәтче бабай булырга иртәрәк. Атай! Атаң нидер әйтергә тели. Менә шушы борынгы бабаларыбыздан мирас булып калган сөннәтчеләр тартмасын ал, улым, ал, Корбанколый. Корбанколый, атаң сиңа сөннәтче бабай булырга фатиха бирә. Ал, ал. Миңлеколый угылы Уразколыйның җаны чистарып, Аллаһы хозурына барып ирешсен. Аллаһы Тәгалә хәзрәтләре аның урынын җәннәттән бирсен. Корбанколый, хәзер бу синеке. Минеке? Әйе. Син хәзер данлыклы сөннәтчеләр нәселе шәҗәрәсенә теркәлдең. Изге эшеңә фатиха. Уразколый угылы Корбанколый, бу синең бурычың. Хәзер син сөннәтче бабай. Ничек? Ничек мин? Мин бик яшь әле. Мин моны кабул итеп ала алмыйм. Миңа сөннәтче бабай булырга иртәрәк. Сөннәтче бабай, сез тагын монда, зиратта икәнсез. Кил әле. Кил, Мифтах улым. Минем янга утырып тор. Көн нинди әйбәт бүген. Җил юк, Кояш кыздыра. Кара болытлар да юк, улым. Гел ак болытлар гына йөзә. Әйтерсең дә, ак кәҗә мамыгыннан бәйләнгән йомшак шәл кеби. Эй, агачлар нинди матур төскә кергәннәр, улым, ә? Күр әле. Кызыл су сары төстә. Ишетәсеңме, улым? Чыпчыклар чыркылдаша. Улым, улым. Тыңлап торсаң, чыпчык тавышы да матур икән, әй, улым. Суларга ничек рәхәт, улым. Тик аз гына коелган яфракларның әчкелтем исе килә. Көз җитте, улым, көз җитте. Аһ, көзне яратам мин, Мифтах улым. Гөлйөзем әбиең белән дә көз көне таныштык. Минем ул чагында күрше авылдан сөннәткә ярарлык малайлар юллап йөргән чагым. Үземә дә өйләнергә бик вакыт. Тик көн мондый түгел иде. Вак кына яңгыр явып тора иде, улым. Беренче өйгә үк ишек шакыйм. Анда сөннәткә утыртырлык малай булмаса да, кияүгә бирерлек кыз бар иде, улым. Менә шулай кавыштык Гөлйөзем әбиең белән. Ә аннары бик күпне күрдек. Бик озын гомер кичердек, Мифтах улым. Бер кызыбызны, бер угылыбызны җирләдек. Карлар эреп, җылгалар ярларыннан чыгып су басканда, Гөлйөзем әбиең чактан гына батып үлми калды. Урыс патшасы белән француз патшасы алып барган сугышка да аздан гына эләкми калдым. Эй, Гөлйөземем белән без икәү чума афәтеннән дә котылып калдык, улым. Әй, ул вакытларда Зыярат янында үле гәүдәләр төялгән олауларның тезелеп торулары, улым. Өйләрдән туганнарын җуйган кешеләрнең көне-төне җылау тавышы ишетелү әле дә хәтеремдә. Бик озын гомер кичердек. Әх, бер ел элек, улым, Гөлйөзем әбиең үлде. Ә никахны, улым, никахны безгә Акташ мәчетенең иң беренче мулласы укыды. Менә бит, Гөлйөзем белән минем туй көнне утырткан нечкә генә миләшләребез, улым, күр әле ничек зур булып үсеп җиттеләр. Аның күләгәсе хәзер бөтен урамны каплый. Эй, Мифтах улым. Эй. Сөннәтче бабай, ә сиңа ничә яшь? Эй, улым, кем белгән инде аны, кем чутлаган? Бәлкем, сиксәндер, бәлкем, туксандыр. Артыграк булуы да бар, улым. Эй, Мифтах улым, Мифтах улым. Нигә, нигә чутлап торасың инде аны, Мифтах улым? Никләр чутлап торасың? Бәхетле син, Сөннәтче бабай. Ой, рәхмәт. Бәхетле. Ой, рәхмәт, улым. Опа! Эй, Мифтах улым, Мифтах улым. Сау булып тор, Сөннәтче бабай! Кереп йөре. Кереп йөр, улым. Кереп йөр. Эй, карчыгым, карчыгым. Ой, карчыгым, карчыгым. карчыгым. Нәрсә инде аны? Менә шулай. Ярар инде, ярар, синеңчә булсын. Синеңчә булсын. Ой, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шыңшыма әле, карчык. Кичәдән бирле җырлап йөрисең. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Карчык дим, шыңшыма, зиһенемне чуалтасың. Синең тавыштан тавыклар күкәй салмас булды бит инде, карчык. Карчык дим, шыңшым әле. Малайлар мәче азаплаган тавыш чыгарасы. Гөлйөзем, кил әле. Кил әле, карчык. Карчык, кил әле. Кил инде. Карчык, кил әле монда, кил әле. Гөлйөзем, Гөлйөзем дип кил әле. Кил инде, кил. Нәрсә, картым? Карчык, кай әле. Берне, берне генә, ә? Карчык. Кай әле? Ә? Бер генә, бер генә, карчык, бер генә. Кай әле? Берне генә дим бит инде, кил әле, кил әле, карчык, кил әле. Кил әле, кил әле монда. Кил әле, карчыгым, кай әле? Берне генә дим бит. Бер генә бөртек чәчеңне алыйм әле, карчык. Ой, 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 әнә бит синең толымнарың нинди, карчык. Ә минем башымның бер ягында 16, икенче ягында 17 чәч калган. Жәл бит, карчык, жәл. Ой, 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 ой. Карчык, саем, карчык, саем. Кил әле, кил әле, карчык, кил әле, кил әле. Эй, Гөлйөземем, менә шушында. Кил әле, менә бу миләшкәемнең күләгәсенә генә килче әле. Ой, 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 кил инде, карчык, килче әле. Бер генә бөртек чәчеңне дим. Бер генә бөртек чәчеңне сынарга алыйм әле, карчык. Кая әле, карчык? Карап тор, карап тор, карчык. Күр әле. Күрдеңме, карчык? Күрдеңме? А? Менә бүген, бүген баш көн, карчык, баш көнне башламакчы булам, баш көнне, баш көнне башламакчы булам. Кил инде, карчык, кил. Кил инде, карчык. Кем ул? Соң кем булсын? Күрше малае Мифтах. Әй, тагын, тагын кергән. Ай, кайсы менгән анда минем миләшемә, а? Сындырып бетерә агачкаемны, сындырып бетерә. Төш, карале, кил әле Гөлйөзем, Гөлйөзем, кил әле, аю менгән, аю. Каяле, мылтык алып килим әле, мылтык алып килим әле. Кирәкми мылтык, кирәк. Ай, балакаем, булды. Булды, булды, булды. Карале, карчык, карале. Аю баласы сөйләшә. Мин, мин аю түгел. Аю, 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 аю. Булды, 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 булды. Син, син нәрсә инде, картым? Нишләп аю баласы булсын? Соң безнең күрше, күрше Зәйнәп малае ич ул. Кая әле, кая әле? Соң менә. Эй, шулай икән шул. Мифтах бит. Танымый торам бит. Ә нишләп аю баласы булмагач, агач башына менгән, ә? Нигә мендем соң, балам? Мин карап кына төшмәкче идем. Эй, карап кына төшмәкче микән, ә? Карап кына төшмәкче микән? Кисмә инде сөннәтче бабае. Нәрсә дисең, улым? Кисмә дим. Мин бүтән менмим. Нигә? Нигә алай дисең, улым? А? Ни? Ой, Алла. Бисмилла. Булды, курыкма. Нигә алай дисең, улым? Һа? Ә нәрсәгә соң ул сиңа үткен пычак, ә? Эй, улым, улым. Пычак түгел бу, улым. Пычак түгел. Пәке. Кил әле, Мифтах улым, курыкма инде, курыкма, кил. Ана, куйдым мин аны, куйдым. Үзе беткән, үзебезнең күрше Мифтахыбыз икән. Җуыш барам. Ай-яй! Бигрәк үткен. А? Үткен, үткен, улым, үткен. Кил әле, кил әле, ул. Не, каршы, кил әле. Әйе шул. Курыкма, балам, курыкма. Кил әле, гөл йөземә, кил әле. Кая әле бер чәчеңне тагын? Менә, менә шулай, менә шулай. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Опа! Һей, каршы кәттәем. Менә, карап тор әле, Мифтах улым. Менә. Оп! Күрдеңме? Менә. Оп! Һей, бик үткен улым. Ай-яй! Сөннәтче бабай, Ә? мин дә кисеп карыйммы? Ял улым, туп, туп. Әйдә әле. Гөл йөзем, миңа да бир әле бер чәч. Әлкәеме? Эй, каршы, каршы. Мифтах! Каршы. Әлкәеме, кара әле. Син нәрсә, Мифтах? Нәрсә? Әллә Гөлйөзем әбиеңнең башы да минеке сыман булсын дисеңме? Менә, менә бабаңның башына менә кояш чыккан. Каршы, каршы. Кара әле, Мифтах. Иртә белән менә Гөлйөзем әбиең минем ялтыраган башка карап чәчен тарый. Әйе, әнә бит матур иттереп, ничек иттереп үреп куя толымнарын, а? Сөннәтче бабай. Әү, улым, әү, әү. Сөннәтче бабай. Әү. Менә бу синең пәкең әйбәт. Әнә теге юк. Әнә теге юан бүрәнәне кисеп чыгара микән ул? Белмим шул, улым. Бүрәнә кисеп караганым юк. Мин аны, улым, башка әйбер өчен тотам. Гөлйөзем әбинең чәчен кисәр өчен менә. Юк ла инде, улым, Ай, Аллам, юк ла Мифтах. инде. Улым, мин бу пәке белән үзебезнең малайларны Әйе. чистарак, пөхтәрәк итәм, улым. Әйе, әйе. Менә шулай. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Пәке белән ничек чистарак итеп булсын инде ул? Сабын түгел лә ул. Эй, Мифтах. Тагын ничекләр генә әйтим инде, ә? Ничек кенә аңлатыйм инде мин сиңа, улым. Ә, менә Мифтах улым, синең бакчачыларны күргәнең бармы, ә? Менә бакчачылар агачлар корымасын, чирләмәсен өчен менә агачларның кирәкмәс артык ботакларын кисәләр. Менә улым мин дә шулайрак инде, бакчачылар кебек. Ләкин мин агачлар белән эш итмим, улым. Мин үзебезнең җегетләрдән менә таза, көчле ир, ирләр үсеп чыксын дип тырышам, Мифтах улым. Минем, минем пәкемнән, улым, берәү дә зыян күрми. Бисмилла. Ай, Мифтах, Мифтах. Ай, кой әле, кой әле, атасы. Ә, әйдә, әйдә, Мифтахны соң мин әйтәм, аю баласы булмаса да, баллы әйбер жарата булыр, ә? Ярата Ярата инде, ярат. икән. Аю баласы Ай, инде. әле. Ак аю баласы булган бит ул. Ак Ай. аю баласы. Эй, сыйлап та куя инде. Әбисе сыйлый да инде үзен. Мин инде Ал, бәлкәем, ал, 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 Мифтах улым, ал, ал. Гөлйөзем әбиеңнең баллы прәнекләре авылда дан тота, улым. Рәхмәт Сөннәтче бабай. Зур эш. Рәхмәт Гөлйөзем әби. Зур эш, улым, зур эш. Сау булып торыгыз. Сау бул, бабай. Кереп йөр, Мифтах Сау улым, бул. кереп йөр. Сау. Сөннәтче бабай, Әү. хәзрәт белән абыстай килә. Ой, Ай, Аллам. Әйдә, карчык. Хәзрәт белән абыстай. Кая, кая минем кешелеккә тия торган түбәтәем, кая, кая, кая инде, карчык, кешелеккә тия торган түбәтәемне бир. Хәзер, хәзер, хәзер. Кая, кая, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әгъузу бисмиллаһи минәш-шайтанир-раҗим. Әйдә, карчык, әйдә. Ассаламу алейкум, Корбанколый агай. Ва галәйкем әссәлам. Исәннәрмесез? Ой, алтыным, остазбикә ханым! Ничекләр килеп җиттегез? Аллага шөкер. Аллага шөкер. Ай, рәхмәт, ай, рәхмәт. Олы башыгызны кече итеп безгә килүегез өчен Ходай Тәгалә шәрәфләре алтын көмештән сарайлар бирсен. Амин. Амин, шулай булсын. Безнең җарлы йортыбызга аяк басуыгыз өчен Ходай Тәгалә шәрәфләре җиде оҗмах ишеген ачык кылсын. Амин. Амин. Ай, рәхмәт, хәзрәткәем. Рәхмәт, рәхмәт. Ай, рәхмәт. Остазбикәмне дә алып килгәнсез. Әй, әй, әй. Әйе, гадәтем остазбикәмне алып йөрү булмаса да, Гөлйөзем әби күңеле өчен алып килдем. Рәхмәт, хәзрәткәем, рәхмәт. Рәхмәт кенә, хәзрәткәем, рәхмәт кенә. Безне илдән аерып үз итүегезгә рәхмәт. Әй, әй. Салман Фарси хәзрәтләре шәфәгатьчегез булсын. Амин. Амин, Гөлйөзем, шулай булсын. Менә монысы үлгән улыбыз Габдрахман өлеше булыр. Ә менә монысы үлгән кызыбыз өлеше булыр. Әй, рәхмәт яусын инде, рәхмәт яусын. Аллаһы Тәгалә сезгә оҗмах хөлләләре кидерсен. Кыямәт көнне йөзегезне ак кылсын. Ак кылсын, Рәхмәт. ак кылсын. Хәзрәт, хәзрәт, бүген баш көн башламакчы булам, хәзрәт. Фатихаңны бир. Әйе, сөннәтче бабай, бу пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлам сөннәте бик саваплы эш. Мин сиңа бу эшкә үземнең фатихамны бирәмен. Аллаһы Тәгалә үзенең ярдәменнән ташламасын. Амин. Амин. Әйдәгез, әйдәгез, хәзрәт, табынга. Әйдәгез, остазбикә ханым. Ай, рәхмәт, килгәнсез, ай, рәхмәт, әйдәгез. Сумсалар пешердек сезне ярата торган. Мифтах улым, хәзер мин сиңа бер язу күрсәтәм. Миндә нәселебезнең бөтен сөннәтчеләре язылган бер кәгазь бар. Бу исемлектә минем исемем дә язылган, Мифтах улым. Чынлапмы, Сөннәтче бабай? Ул кәгазьдә имамнар, патшалар, изгеләр дә язылганмы? Монда патшалар да, изгеләр дә, алай гына да түгел, Мифтах. Пәйгамбәрләр дә бармыни? Юк, улым. Минем язуда пәйгамбәрләр юк. Белмәссең, бәлкем булгандыр да. Бу язуда, улым, минем кебек гап-гади кешеләрнең дә исемнәре бар. Бик гади кешеләр дә бармыни? Бар, улым, бар. Ә менә минем исемне язырга буламы, Сөннәтче бабай? Була, улым, була. Бу шаҗәрәгә һәр сөннәтче үзенең исемен язып куя ала, улым. Әгәр дә кулына менә шушы пәкене алса. Менә бит, улым, безнең нәселебезнең сөннәтчеләре Корбан Кылый бине Ураз Кылый. Ураз Кылый бине Миңле Кылый. Миңле Кылый бине Габдулла. Габдулла бине Мөхәммәд Салих. Әйдә, әйдә, улым. Мөхәммәд Салих бине Мулла Морад баба. Әйдә, улым. Мулла Морад баба бине Хан Гәрәй. Хан Гәрәй бине Хәзрәти Аксак Тимер. Аксак Тимер Улым, бине улым, улым. Хәзрәтен калдырма. Хәзрәти Аксак Тимер бине Хәзрәти Гали. Хәзрәти Гали бине Сәйд Баттал. Сәйд Баттал бине Хәзрәти Хәнәфи. Хәзрәти Хәнәфи бине Мөхәммәд. Мөхәммәд бине Габделсәлам. Габделсәлам бине Мамай. Мамай бине Ибн Габбас. Ибн Габбас бине Габделмуталлиб. Габделмуталлиб бине Хашим. Хашим бине Хәсән. Хәсән бине Хәзрәти Билал. Хәзрәти Билал бине Салман Фарси. Менә, улым, монсы мин. Ә Сәлмән Фарси, улым, безнең бабабыз булган. Ә менә монсы, улым, минем пәке. Ул миңа атамнан калды. Ә аңа бабамның бабасы Сәлмән Фарсиның үзеннән үк. Бу гади пәке түгел, улым. Моны төшереп калдырырга, югалтырга ярамый. Мин сиңа әйткән идем, улым. Мин үзебезнең малайларны чистарак, пөхтәрәк итәм дип. Без синең белән бүген бер малай янына барырбыз. Аллаһума ризалыгы белән мин аны сөннәткә утыртырмын, улым. Ә син миңа булышырсың, Мифтах улым, яме? Мин? Курыкма, улым, курыкма. Хәтәр эш түгел, хәтәр эш түгел. Безнең егетләребез чиста, пөхтә булырга тиешләр. Көчле, таза булып үсәргә тиешләр, улым. Шуңа күрә дә менә бу сөннәтчеләр исемлеге язылган шаҗәрә өзелмәскә тиеш, улым. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Киттек, улым. Аллага тапшырдык. Ходай ярдәменнән ташламасын, улым. Киттек. Әссәламу алейкум, сөннәтче бабай. Галәйкем әссәлам. Аллаһумма һәр барчагызга имам ислам, тәүфик һидаят бирсен. Саулык, сәламәтлекләр насыйп итсен. Амин. Ассаламу галейкум ва рахматуллах ва баракатуху. Ва галәйкем әссәлам, мәзин. Әйдәгез, сөннәтче бабай, үзегез уз. Күптән көттек сезне. Бал. Ике рәкәгать сөннәт намазы. Аллаһу әкбәр. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Ар-Рахмани рахим, Малики яумиддин. Ияка нагъбуду ва ияка настагин, иһдина сиратал мустаким. Сиратал лазина ан'амта галәйһим, гайрил магдуби аләйһим валад-даллин. Амин. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Амин. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحيات لله وصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم Ва галәйкем әссәлам. السلام عليكم السلام عليكم Каясың әле безнең уланыбыз, ә? Хәзер, хәзер сөннәтче бабай, менә, менә, менә. Субханалла, субханалла, үсеп беткән. Исәнме, улым? Исәнме? Субханалла, исеме, исеме. Фатих. Фатих атлымыни? Эй, үсеп беткән инде, субханалла, үсеп беткән. Ай, ай, үсеп беткән, субханалла. Әйдә, улым. Исәнме, Фатих. Улым, улым, кая киттең? Кара әле син аны. Эй, Җәлгәр, җәлгәр. кара кая бара, ә? Куян, куян, курыктыңмыни, улым? Нидән курыктың? Курыкма, улым, курыкма. Мәле, алма. Улым, улым, кая инде, кая китте, а? Улым, Фатих! Җал, җалгырда инде. Фатих, кая китте? Фатих, улым. Фатих. Улым, Фатих, улым. Ку-ку. Кем бар микән анда? Фатих, улым, чык. Чык, әйдә. Мәми алып килдем бит мин сиңа. Юк. Юк ди. Әйдә, мин матур иттереп ыштан тегә беләм, улым. Кызыл ыштан. Юк, ачмыйм ди. Әйдә. Әйдә. Әй, әй. Бисмиллахиррахманиррахим. Әйдә, әйдә, әйдә. Әйдә. Улым, улым. Кисмә, кисмә, курыктым моны, улым. Кил, үсте китәм, кисмә, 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 әйе, тәти итәм бит мин, тәти. Улым, улым, Фатих! Куян баласы. Сөннәтче бабай, кисмә, сөннәтче бабай. Кисмим. Сөннәтче бабай. Кисмим, кисмим, мин бит Сөннәтче бабай. тәти ыштан тегәргә дип килдем, улым, тәти ыштан тегәргә дип килдем. Кызыл ыштан тегәм мин. Сиңа да тегәбезме, ә? Әйдә, сиңа да тегәбез. Субханалла, матур иттереп кызыл ыштан тегәм мин. Матур иттереп кызыл ыштан тегәм. Субханалла, субханалла. Әйдә, улым, әйдә, әйдә, әйдә. Улым, син минем күрше Мифтахны беләсеңме соң, а? Юкмыни? Менә бит ул, менә без синең уенчыкларны да карап китәргә дип килдек. Күрсәтәсеңме безгә уенчыкларыңны, ә? Кая әле? Кая? Ай, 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 матур уенчыклары бар. Кара әле, матур ыштан тегәм дидем дә мин. Ыштанның бит үлчәмен алырга кирәк, улым. Әйдә, сиңа да үлчәм алыйк әле, ә? Ят әле менә монда матур иттереп, әнә шулай. Субханалла, бисмилла. Әйдә, улым, ят әле. Эй, субханалла, үсеп беткән бит инде ул. Кая әле безнең үлчәм ала торган әйберләр? Мифтах улым. Фатих, кара әле тәрәзәгә. Кем килгән ул? Чыпчык. Чыпчык. Нәрсә эшләй ул анда? Ә? Бисмиллахиррахманиррахим. Аллаһу акбар. Булды. Булды, булды, улым, булды, булды. Субханалла. Зур үскән, матур ыштан кия, кызыл ыштан кия. Безнең Фатихыбыз. Көлеп тик ята. Көлеп тик ята. Субханалла. Бар мөселман өстендә булган сөннәт эшләнде. Я Раббым, шушы сөннәткә утыртылган малайны чын мөселман итеп тәрбиялә. Амин. Хәзер, улым, сөннәт туе! Сөннәт туе! нәрсә алып килделәр. Ә? Күр әле нәрсә биреп җибәрделәр карчыкаччаем. Мин әйтәм, гармун, скрипка ише нәрсә дә уйный белмим дим. Ал, ал, Сөннәтче бабай, ал, ал. Малаебыз өчен тизрәк төзәлсен диләр. Ә? Карчык, карале. Бәлки уйный да беләм тора. Уйнап кына караганым булмагандыр. Чыга түгелме соң, ә? Гөлйөзем. Карале, әллә сөннәтчелекне ташлап, ашларга, туйларга йөри башларгамы, ә? Сөннәтче бабай түгел, сазчы бабай булып китәм. Нәрсә дисең, карчык? Урманга бүреләр куркытырга йөрсәң дисеңме? Әй, нәрсә беләсең син? Ирләр эшендә, карчык. Ярый, бигрәк матур әйбер. Диварда эленеп торсын, тараканнарга өй булыр. Карчык, Гөлйөземем, чык әле, чык. Чык әле. Күр әле мин сиңа нәрсә алып кайттым, карчык. Муенса инде, муенса. Әйе инде, әйе, күп алдым муенсаларны. Ә болары бит кызыллары, карчык. Иң матурлары. Яле, бәйләне, карчык. Син боларны кигәч, тагын да матуррак буласың. Йә инде, карчык. Гөлйөземем. Мөэмин мөселман хатыны буларак син миңа буйсынырга тиеш, карчык. Гөлйөзем, кил инде. Кил. Никадәр гомер кичердек, ни генә күрмәдек. Бер тиргәшкәнебез булмады. Хәзер юк кына гозеремне үтәмисең. Гөлйөземем. Карчык. Гөлйөзем. Ай, узындырасың син мине, картым. Узындырасың. Яле, ки әле, карчык. Син боларны кигәч тагын да матур буласың. Ничек? Матурмы? Хәзер миңа да игътибарың булырмы инде? Көдрә миләшкәең белән генә гөрләшмәссеңме? Карчык, син миңа үпкәләмә инде. Ха, ачуланма. Бүтән әйбер алырга башыма килмәде. Бүтән нәрсә кирәкми дә. Соң, муенсаларны, муенсаларны күп алдым бит, карчык. Ә болары, ә болары иң матурлары, картым. Гөлйөземем, Гөлйөземем, күр әле, мин монда тагын нәрсә алдым сиңа. Шәл, шәл яулык, карчык. Мәле, иңнәреңә эл әле, карчык. Эл әле иңнәреңә, син боларны кигәч тагын да матуррак буласың. Нинди зур! Үзе матур. Үзе җылы. Рәхмәт сиңа, картам. Рәхмәт. Шатландырды. Сине шатландырмый. Кемне шатландырыйм, Гөлйөземем? Бер генәм бит син минем. Әйе, картым. Әйе. Монда яшел төс күбрәк туры килгән булыр иде. Тик кызыл төстән дә әйбәтрәге юк инде аның. Син беләсең болар. Балалар кызыл төсне ничек ярата. Чырык-чырык көләләр. Чырык-чырык көләләр. Кызыл ыштан, тәти ыштан тегә. Кызыл ыштан, тәти ыштан тегә. Кызыл төс һәркемгә ошый ул. Ә безнең, ә безнең өй каршындагы миләшебез ничек кып-кызыл булып утыра. Кызыл төс ул, иң өлгергән төс. Иң бай төс, иң сәламәт, иң күңелле төс. Шуңа күрә, картым, үзебезнең өй түбәсендә син һәрвакыт кызылга гына буйсың. Кызыл төс әйбәт ул. Кызыл төс хәсрәтне куа. Бәхетсезлек китерми. Рәхмәт сиңа, Корбанколый. Рәхмәт. Хуш. Хуш. Сөннәтче бабай! Сөннәтче бабай! Сөннәтче бабай! барып кайттым. Сөннәтче бабай, әйдәгез өйгә кайтабыз. Сезне икенче хатыныгыз Фәхирә әби көтә. Нинди хатын? Икенче хатыныгыз Фәхирә әби. Әйе, әйе. Улым, хатын көтә. Ә мин зыяратта утырам. Сөннәтче бабай, әйдәгез мин сезгә ярдәм итәм, Сөннәтче бабай. Хатын көтә, улым. Кайтыйк. Кайтыйк. Ялды яфрак белән тулган. Бар нәрсә чүп, кайда нәрсә аунап ята. Кая җыелган монда бу кадәр чебен? Барыгыз! Барыгыз! Кайда шапшаклык, кайда пычраклык, кайда хәерчелек, кайда бөлгенлек, кайда үлем, шунда чебен! Кайда нәрсә ятканны белмисең, һәр нәрсәнең үз урыны була, аңламыйсыңмыни? Шайтан алгыры. Кеше өенә кергәнмен. Һей, картлык, картлык. Картлык өйгә керсә, акыл тышка чыга ди. Кеше өенә кергәнмен. Нәрсә кирәк? Юк, юк, берни дә кирәкми. Гафу итегез. Хәзер китәм. Тагын? Хәзер китәм. Тагын кая китәсең? Китәм, китәм мин. Кая дөмегеп йөрисең син көне буе? Синең җүләрлекләреңнән туйдым бит инде. Шайтан гына котыртты сиңа кияүгә чыгарга. Ни сөйлисең син? Син минем хатын түгел. Син минем хатын түгел. Тагын башладыңмы, картлач? Безгә никах укыгач кем булам соң мин сиңа? Әнә, хәзрәттән, мәзиннән, безнең авыл хаҗиеннан, я булмаса намаз карты Гобәй бабайдан сора. Ни сөйлисең син? Барысы да мине, синең хатының диярлек. Акылыңа кил. Карчык, син минем хатыным түгел. Минем хатыным, минем хатыным Гөлйөзем. Гөлйөзем минем хатыным. Чыгырымнан чыгарасың, картлач. Башта үзең нәрсә дидең соң? Имеш, хатынсыз тамагымнан ризык үтми. Имеш, хатынсыз өйдә урын таба алмыйм. Өй буш, салкын, күңелсез. Кем сүзләре бу? Мин синең икенче хатының Фәхирә! Гөлйөзем үлгәнгә бер ел инде. Нишләп үлсен ди ул? Нишләп Гөлйөзем үлсен? Акылыңа кил! Гөлйөзем үләргә тиеш түгел. Үлмәде. Картлач, синең белән сөйләшеп торгач. Әйтмә миңа алай дип. Гөлйөзем үләргә тиеш түгел. Гөлйөзем үләргә тиеш түгел. Бар, бар, зиратыңа олак. Әйтмә алай дип. Гөлйөземем исән. Миләшкәем, миләшкәем минем, җан кисәгем. Ничек, хәлең ничек, миләшкәем? Дымың, дымың җитәме, матурым? Төнлә белән салкын булмадымы? Туңмадыңмы дим, төнлә белән, миләшкәем минем. Җан кисәгем. Күрәм, күрәм, миләшкәем. Җимешләрең мул булыр быел да. Рәхмәт сиңа, миләшкәем. Карчыгым белән мине кайгыртасың син. Соң, гөл йөземем исән булмаса, бу кызыл җимешләрең белән кемнәрне шатландырыр идең? Миләшкәем минем! Җан кисәгем! Миләшкәем. Миләшкәем минем, гөл йөземем үлгән. Миләшкәем, гөл йөземем үлгән. Хәзрәт, хәзрәт, хәзрәт дим. Сөннәтче бабай, исән генә килеп җиттегезме? Әйдәгез, әйдәгез, хәзер чәй әзерлим. Атасы дим, атасы, сөннәтче бабай килгән. Сөннәтче бабай, барысы да әйбәт кенәме? Күптән күренгәнегез булмады. Әйдәгез, әйдәгез, әйдә. Исән генәме, Сөннәтче бабай? Әйбәт кенә. Хәл-әхвәлләрең ничек? Ярыйсы гына. Ябыгып киткәнсең димме? Безгә дә бик сирәк керә башладың. Беләсең бит, син килгәнгә без һәрвакытта хатыным белән шатбыз. Әй, әй. Икенче хатының Фәхирә белән тормышларыгыз ничек соң? Ярыйсы гына, хәзрәт, рәхмәт. Урының җайлымы? Мендәр китерергә кушыйммы? Кирәкмәс, бар да әйбәт, хәзрәт. Корбанколый агай, тартынма. Бәлки сиңа нинди дә булса ярдәм кирәктер. Хәзрәт, әйт әле, тегендә, мин әйтәм, барлык пак мөселманнар барасы урында сөннәтчеләр кирәкме икән? Соң, моңа әлбәттә кирәк. Сөннәтсез беркем дә хак мөселман була алмый. Тукта, тукта. Ә син кая китәргә җыендың? Озакламый сөннәт вакытлары җитә. Син, Корбанколый агай, үзебезнең авыл малайларына кирәк. Анда да сөннәтче булсам, әйбәт булыр иде. Хәзрәт, хәзрәт, әйтегез әле, әйтегез, тере, тере кешегә кабер казу дөрес эшме? Әстәгъфирулла, әстәгъфирулла. Бер әүлияның үзенә кабер казу турында укыган идем мин. Бик кирәк булса, хәзер карап әйтәм. Кирәкмәс, хәзрәт. Рәхмәт. Нигә? Рәхмәт. Нигә ашыгасың, сөннәтче? Рәхмәт. Сөннәтче бабай, кулыгыз, хәзер токмачым өлгерә. Рәхмәт, остазбикә ханым. Соң алай булмый бит, инде чәй эчеп китәрсең, сөннәтче бабай. Рәхмәт, хәзрәт. Сау булып торыгыз, остазбикә ханым. Рәхмәт, хәзрәт. Сау булып торыгыз. Исән булып торыгыз, остазбикә ханым. Сөннәтче бабайның ниндидер уе бар. Аңлый гына алмадым. Син сиздеңме, картым? Сөннәтче бабай бик картаеп киткән. Әйе. Хатыны Гөлйөзем үлгәннән соң бер гомер яшәгән диярсең. Гөлйөземне юксынуы басылыр дип өйләнгән иде дә, менә ничек килеп чыкты бит. Аңа карап торуы да кыен. Әйе, озакламый сөннәт вакытлары җитә. Сөннәтче бабайсыз да булмый. Аннан авылдашлар үзләренең балаларын чит кешегә ышанып тапшырмаслар. Анысы шулай инде, анысы. Әй, быелгы ел бай булырга шый. Иншалла. Малайларны сөннәткә күп бирделәр, Аллаһ бирсә. Әй, атасы. Әйдә, чәеңне яңа булмас, әйдә, чәй. Мәрҗәннәр. Энҗе мәрҗәннәр. Мин боларны кайчандыр карчыма, карчыгыма алган идем. Мифтах улым. Менә шулай. Кеше никадәр генә озын гомер кичермәсен, барыбер бу җиһаннан китәргә тиеш, улым. Төннән соң көн булырга тиеш булган шикелле, кыштан соң кар эреп бетәргә тиеш булган шикелле, бу да тиеш эш, улым. Ә алда ни күрәсен беркем дә белми. Мәрҗәннәр, энҗе мәрҗәннәр. Безнең тормышыбыз да, улым, шушы мәрҗәннәргә ошаганнар. Җебе, җебе үткән көннәребез, ә мәрҗәннәре кылган гамәлләребез. Менә, улым, миңа да иң матур мәрҗәннәрне җыеп, соңгы төен итеп бәйләсем калды. Ходай каршына барып басасыбыз бар. Шулай бит, Мифтах улым. Булыш әле, Мифтах улым. Мин хәзер. Бар, бар улым. Мин хәзер. Гөл йөземем. Гөл йөземем. Менә минем каберем дә әзер. Күрешкәнгә кадәр. Карчык. Нишләп йөрисең инде, өйгә кер. Тышта салкынча, салкын тидересең тагын. Әйдә, кер инде, кортлаш, кер инде, кер, кер. Хәзер умачлы аш пешеп чыга. Нәрсә эшлисең? Минме? Ашка бәрәңге әрчим. Сәлмән Фарси пәкесе белән бәрәңге әрчи. Соң өйдә бер үткен пычак калмаган. Сәлмән Фарси пәкесе. Сәлмән Фарси пәкесе. Хәзрәти Аксак Тимердән калган пәке. 70 мең мөселманны сөннәткә утырткан пәкесе. Талак! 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 Нишләдең инде? Сәлмән Фарси! Пәкесе! Хәзрәти Аксак Тимердән калган пәке! 70 мең мөселманны сөннәткә утырткан пәкесе! Кыямәт көнне диярмен! Кыямәт көнне дип җавап бирермен! Хатының бәддогасы! Хатының бәддогасы! Хатының! Сөннәтчеләр тартмасын алып кил әле, Мифтах. Уразколый угылы Корбанколыйның җаны чистарып, Аллаһы хозурына барып ирешсен. Аллаһы Тәгалә хәзрәтләре аның урынын җәннәттән бирсен. Хәзер бу мирас сиңа күчә, Мифтах. Болар миңа? Ничек инде? Мин әле бик кечкенә, хәзрәт. Миңа боларны алырга ярамый. Миңа сөннәтче бабай булырга бик иртә әле. Сөннәтче бабай үлде, хәзрәт. Сөннәтче бабай шулай теләде. Димәк, ул сиңа ышанган. Ә син курыкма, җылама. Күз яшьләреңне сөрт әле. Менә шулай. Син үсәрсең, егет булырсың. Дөнья шулай көйләнгән, Мифтах. Иртәме-соңмы кешеләр бу җирдән китәргә тиеш. Менә озакламый синең дә энең яисә сеңлең дөньяга туарга тора. Дөньяга кемдер килсен өчен аларга урынны бушатырга кирәк. Ә хәзер безнең Сөннәтче бабай бәхетле. Ул анда үзенең гөл йөземен очратыр. Ә син курыкма. Сөннәтчеләр тартмасын кулыңда нык тот, Мифтах. Сөннәтче бабайны үзе казыган кабергә иртәгесен бөтен авыл җыелып, карчыгы белән янәшә күмделәр. Күрше карты аның өстенә дә миләш агачы илтеп утыртты. Ике миләш бер-берсенә бәрелә-бәрелә, сөйләшә-сөйләшә үсә башладылар. Көзге яңгырлы җилдә өйнең сылаганы изрәп, ул да җимерелде. Усал сыерлар канауны җимереп бакчага кереп йөргәнлектән түтәлләр, бакчалар да кешелектән чыкты. Бөтен урам малайлары миләшнең ботагын сындырып бетергәнгә, икенче елны ул да яфрак ярмады. Корыды. Берничә елдан Сөннәтче бабайның йорты урынында тормыш галәмәтеннән бер нәрсә дә калмады. Ләкин зираттагы картайган, чергән, беткән картларының өстендә бөдрә яфраклы ике миләш агачы үсте. Алар биекләнде, зурайды, түгәрәкләнде. Тавышлы-тынлы кешеләр аңламый торган тынлык белән яши башладылар. Бер тормыш бетте, бер тормыш башланды. Гаяз Исхакый Сөннәтче бабай хикәясе.